Xeyirli kun, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген бездә кунакта Ришат Төхвәтуллин үзенең командасы белән алар юбилей концертына әзерләнәләр һәм шушы уңайдан сөйләшер өчен аларны үзебезгә чакырдык. Бездә Ришат Төхвәтуллин Башкортстанның атказанган артисты, Сөмбүлә Вәли Әхмәтова юбилей концертларының сценарий авторы һәм Илгиз Бәдретдин Ришатның концерт директоры, биюче. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Ришат, беренче сорау сезгә булыр инде. Менә бу юбилей концертлары нәрсәсе белән үзенчәлекле булачак? Алар кайда үтә? Нинди була? Нинди формада була? Һәм ни өчен анда татар халкы, татар башкорт халкы килергә тиеш? Менә шушы сораулар сезгә. Рәхим итегез. Зур рәхмәт, исәнмесез, хәерле иртә. Шунда бу әле нинди зур дата түгел, 30 яшьлек юбилей, әз генә булса да теге исем өчен генә дип әйтәсем килә инде. Анда без әле ни грандиоз шоу ясыйбыз дип әйтәсем килми. Әлбәттә, үземнең хөрмәт иткән иҗатташ дусларым белән минем жанрга туры килгән җырчылар булачак, әлбәттә. Шулай ук теге бөтен эстраданы чакырып, анда солянка ясарга дигән максатыбыз юк. Бу бары тик сыйфатлы үзебезнең иң зур шәһәрләребез, башкаларыбыз, минем уйлавымча, минем туган ягым Башкортстанда, Уфада, һәм инде шушында үземнең иҗатымны күргән, күтәргән Татарстанның каласында, Казан шәһәрендә һәм әлбәттә Мәскәү шәһәрендә 3 зур юбилей концертым узачак. Сценарийга килгәндә, инде әлбәттә бу сорауны Сөмбүләгә биребез, Сөмбүлә тулырак җавап бирер. Инде концертта минем иҗатташ абыем, алар миндә күп түгел, берәү генә дисәм дә була, Филис Кагыйров катнаша. Һәм инде чынында тиң җырчылар, достойный җырчылар диясем килә ул. Гөлназ Асаева, Алия Карачурина һәм Шулпан Юсупова. Шулай ук минем өчен бик хурланып йөргән күңелемдә туган ягымның дәүләт гос ансамбле, Фәйзи Гаскаров ансамбле катнашачак. Инде менә шушындый состав белән без 3 зур шәһәрдә концертлар куябыз. Һәм инде Сөмбүлә сездән сценарий турында сорыйбыз. Сценарийның эчтәлеге, гомумән бу концертның идеясы нинди булачак? Сез мөгез күрсәтәчәксезме, әллә инде ул гадәти, классик, без күрергә күнеккән юбилей концерты булачакмы? Микрофонга ярый. Мин бу сценарийның бердән-бер авторы түгел, соавторы дип әйтәсем килә. Ришат Төхвәтуллин иҗади төркеменең директоры Эмиль Уелданов безнең идея авторы. Һәм заның белән бергәлектә бу программаны һәм сценарийны төзедек. Ришат әйтеп үткәнчә, без монда ниндидер грандиоз шоу ясап, мөгез чыгарырга, бөтен татар эстрадасындагы җырчыларны җыеп, солянка ясарга дигән максат куймадык үзебезгә. Бу Ришатның яраткан тамашачылары белән үзенең гомер бәйрәмен үткәрә торган бер җылы кичә булыр дип ниятлибез. Һәм сценарийның асылында инде без нәрсәне куярга, нәрсәне күрсәтергә тырыштык. 30 яшь ул зур датада түгел инде. Бер карасаң, юбилей дип әйтерлек тә түгел, чөнки юбилей барыбыз да белгәнчә 25-кә бүленә торган даталар гына булырга тиеш бит. 25, 50, 75, 100 яшьләр бу түгәрәк дата дип әйтер идем. Һәм менә 30 яшь рубежында ир-атның ныгып, аякка басып, ныклы адымнар белән атлап киткән чоры бит, әйме. Алдагы иҗат тормышына гына түгел, гомумән тормышка карашлар үзгәргән вакыт һәм яңа максатлар куя торган чор. Без менә сценарийның асылында шуны чагылдырырга тырыштык. Күбрәк. Рәхмәт. Һәм Илгиз, сорау сезгә, кайсы шәһәрләрдә, нинди көннәрдә булачак бу концертлар? 5 мартта безнең Башкортстан башкаласында, Уфада була. Башкортстан, ГКЗ Башкортстан залында. 6-сы Пирамидада, Казанда, һәм 10-сы Мәскәүдә, Крокус Сити Холл залында. Хәзер инде билетлар сатудамы? Билетлар сатуда, күптән билетлар бетеп бара дип әйтәсем килә. Уфада бетте, Казанда әз генә калды, Мәскәүдә тоже. Билетлар ничә сумнан сатыла?
Төрле шәһәрләрдә төрлечә, Уфага килсәк, без анда билет хакы 800-дән 2000-гә хәтлек, Казанда шулай ук 800-дән 2500-га хәтлек һәм Мәскәүдә 1000 тәңкәдән 5000-гә хәтлек. Рәхмәт. Коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булса, сораулар бирә башласагыз ярый. Шәһри Казан, Зөһрә. Хәерле көннәр. Ришат һәм аның командасына хәерле көннәр телибез. Шәһри Казан газетасыннан Зөһрә Садыйкова булам. Эстрада йолдызлары арасында Ришат соңгы вакытта модага кереп китте. Зур спорт сарайлары җыю, боз мәйданчыкларында концертлар ясау. Менә синдә андый теләк булмадымы? Һәм ни өчен пирамиданы сайладың? Һәм ни өчен шулай бер генә көннән, 3 кенә шәһәрне сайлап алдыгыз? Беренче сорауым шул, икенче сорау менә бит инде сиңа узган ел Башкортстанның атказанган исеме бирелде. Ләкин без сине күбрәк инде үзебездә күреп өйрәнгән, менә татар сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткән җырчы буларак, шушында күбрәк шушы Татарстан Казанда кайнаучы җырчы буларак беләбез. Менә әлеге дәрәҗәле исемне син Татарстаннан да көтәсеңме? Һәм менә өченче сорауым, концертта катнашучыларны әйтеп киттең инде син, Асаева, Карашурина, Шопан Юсупова дидең. Һәм менә син үзеңнең Инстаграмында еш кына үзеңнең дустың, чын дустың, якын дустыңны күрсәтәсең, Фирдүсне. Һәм инде Гүзәл Уразованың концертында катнаштың бит син, туган көн концертында. Менә ни өчен әлеге концертында без аларны күрә алмыйбыз инде? Нинди критерийлардан чыгып сайланды җырчылар? Бераз инде син аны әйтә башладың әлеге сорауга җавабына. Һәм дүртенче сорауым, менә сине бит инде Зөһрә, мин барысында буларны хәистә калдырам, мин баштан сиңа башлыйм. искәртеп нитермен. Ярый, әйдә буларына җавап бир, яңадан дәвам итәрбез. Зур рәхмәт. Беренче сорау ул стадионнар, ареналар, концертлар буенча. Мин әлбәттә мондый үзгәрешләрне күзәтеп барам. Бик кызык хәл инде, юнәлеш. Минем уйлавымча, әлбәттә бездә дә андай мөмкинчелек бар. Шулай да минем башта ниндидер булса нәтиҗәләр ясап, шуны әйтәсем килә. Безнең бозлы сарайлар әйтгәндә, ареналар, алар гомумән концертлар өчен яракланып төзелмәгән. Беренчедән, икенчедән инде андагы тамашачыларга беренчедән күренми, ул бик нык җырак. Безнең тамашачылар андыйга ияләнмәгән. Минем уйлавымча, бу тукса минем генә фикер. Тамашачыларга беренчедән җырак, икенчедән акустик яклап та бик уңайлы түгел анда. Һәм инде безнең минем гомумән теге тамашачыларның санын арттыруда ярышасым килми. Гомумән минем өчен сыйфат иң беренче урында. Һәм инде күп санлы, күп меңлек заллар булмавы минемчә зур проблема. Гомумән безнең татар артистларына дип уйлыйм. Киләчәктә дә бу мәсьәлә уңай якка чишелер дип ышанып каласым килә. Менә ишетүемчә, Казанда Илһам абый Шакиров исеменә багышланган 3000лек зал Казанда төзелеп килә. Һәм инде Алла бирсә, менә шундый концертлар залында әлбәттә мин үземнең киләчәк концертларны күрәм. Һәм менә шулай ук Мәскәүдә дә без юкка гына Крокус Сити Холл залын алмадык. Ул нәкъ менә анда инде тамашачыларга менә тыңлар өчен, концерт карар өчен бөтен шартларда тутырган. Һәм менә шушындый концертлар залы булган чакта әлбәттә мин дә шундый концертлар залында концертларны куячак. Икенче сорау, Татарстанның атказанган артисты исемен көтәсеңме? Әлбәттә, мин үземнең танылуым белән рәхмәтлемен Татарстанга. Шушында күрдем, күтәрелдем һәм рәхмәтлемен. Но туган ягым Башкортстан, мин анда туып үскәч, алар беренчеләрдән булып мине шушындый мактаулы исемгә лаек иттеләр. Һәм инде бөтен бу минем өчен ничектер кадерлерәк тә бер уйласаң. Якынрак та, чөнки шушында туып үстем. Һәм инде бөтен үземнең туган ягым Башкортстан җитәкчеләренә зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Гомумән лаек булсам,
бәлки Татарстанның да дәрәҗәле исемнәренә лайык булырмын. Бер уйласаң, бу дәүләт бүләкләренә карата минем тамашачы мәхәббәте күпкә мөһимрәк. Üçüncü сорау дуслар турында иде. Ни өчен концертыңда Чулпан Юсупова чыгыш ясый, мәсәлән, Инстаграмыңда Фирдус һәм Гүзәл Уразова белән фотолар куясың. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Гомумән, Фирдус Тимаев һәм Гүзәл Уразова алар минем якын дусларым. Но алар да шул ук минем кебек өйләренә кайтып кергән юк, һәм инде аларның күптән үзләренең графиклары бар, һәм аларның үзләренең дә тик Гүзәлнең үзенең юбилей программасы быелны, һәм инде без бер-беребезнең концертларыбызда катнаша алмыйбыз. Минем мөмкинчелек булды Казанда аларны килеп котлап китәргә. Монда инде минем концертка Гүзәлләрнең мөмкинчелекләре юк, чөнки аларның үзләренең концерты, Фирдүснең әйтик шулай ук үзенең концертлары Казан шәһәрендә гөрләп бара, шуңа күрә ул безнең белән телефонда Ришат үзем килә алмыйм инде, хатынны булса да җибәрәм дип Фирдүс шундый сүзләр әйтте. Котларга инде дөрес аңлагыз. Котларга дип шундый Фирдүснең туган көненә килеп аны котлап китте. Мөмкинчелек булган чакта инде без бер-беребезне һәр вакытта да хөрмәт дип поддержать итәргә турабыз. Өченче сорау безнең мин аңлавымча Гөлназ белән Алиягә кагылышлы булды. Менә Инстаграмда туры эфирга чыккан сайын бер-ике сорау башыннан азагына кадәр көн сайын инде ел буена, ничә ел буена дип әйтәсем килә инде шул бер сорау. Инде кайсы кыз белән мин йөрим дигән инде. Менә Алла бирсә, шушы башкалабызда тамашачылар белән бергәләп сайлыйбыз, кайсын әйтик тамашачылар сайлаша, шунсын алып кайтып китәбез Алла бирсә. Инде икесен дә сайласалар инде. Алла мөселман халкында шундай бер бар, шәр хатын ярый дигән рөхсәт ителә, шуңа күрә икесен дә алып кайтып китәргә мөмкинбез. Муса әлбәттә шаяру. Зөһрә, тагын бер сорауың бар иде синең, Сорауларыгыз бармы? Коллегалар, рәхим итегез. Зөһрә бүтән сорауларны биреп бетерә алайса хәзер. Татар информ Ләйлә. Хәерле көн, исәнмесез? Менә Ришат, сезнең социаль челтәрдә күзәтеп барабыз, Инстаграмда сезне соңгы вакытта бик еш Илһам Шакировның дәвамчысы дип атый башладылар, аның белән чагыштыралар. Бу сезгә нинди дә булса җаваплык истиме һәм бу фикер белән килешәсезме? Рәхмәт. Илһам абый берәү генә аның күкләр әлегә туган микән мин анысын әйтә алмыйм. Үзем турында да шул ук фикердә, чөнки Илһам абый күк булыр өчен мин белмим нәрсә, кем булырга кирәк. Чөнки монда тавыш сыйфатында гына сүз түгел. Әлбәттә, Илһам абый тиңдәй җырлаучылар бәлки булгандыр, мин аларны белмим. Тенорлар арасында диясем килә. Хайдар абыйга бер сүз әлбәттә яратып тыңлыйм, шулай ук әйтәсем килү, аның белән Илһам абый белән чагыштыру, мине аның белән чагыштыру берничек тә якын куеп булмый. Ул җырчы гына түгел, ул шул ук вакытта политикта. Менә телефоннар булмаган чакта, интернет булмаганда, радио, телевидение әле көчле булмаган чагында безнең телебезне, динебезне саклап калган бер җыр. Җыр сәнгать һәм инде Илһам абый үз эшен bütün җир шарына татарларның югары дәрәҗәгә күтәрде, сыйфатын күтәрде. Безнең сәнгатьне Россия эстрадасы белән чагыштырганда, ул заманда менә күз алдыгызга китерегез, оркестр белән башкарганда чагыштырып, бәлки безнең сәнгать югарырак та булгандыр. Аның өчен шигем юк. Аның Илһам абыйның арадан китүе минем өчен зур югалту булды чынында, чөнки аның җырларында без, гомумән мин нык тәрбияләндем, аның бүтән җырын училищедан башлап тыңлап үстем, һәм минем өчен бу зур югалту. Һәрбер концертта мин Илһам абыйның репертуарыннан аның җырын тамашачыларга һәм Илһам абыйның данлап якты истәлеген һәр вакытта ачыклап узам. Рәхмәт. Рәхмәт, тагын сораулар.
Соңгы вакытта менә татар эстрадасына кара пиар дигән төшенчә керде. Билгеле булганча, җырчылар инде тамашачы игътибарын җәлеп итер өчен нәрсә генә эшләми. Менә шушы кара пиарга сез ничек карыйсыз? Зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Без гомумән бу юнәлеш ул әлбәттә урыс эстрадасыннан килгән әйбер. Моны барыгыз да беләсез, бер өчен дә яңалык түгел. Бу төптән уйланган шоу-бизнес. Бу бизнес-проект. Һәм инде кем белән талашырга, кем белән нәрсәндер булса да бәхәсләшергә бу уйланган проект һәм тамашачыларны шушының белән ашату. Гомумән миндә тәрбия шундый, мин авылда үскән кеше. Һәм инде безне әти-әни бәләк чактан ук тәрбияләп үстерделәр. Менә улым синең турында шулай дип әйтмәсеннәр, күрше тирән шулай дип сөйләмәсен, дусларың начар уйламасын. Менә без шулай тәрбияләнгән һәм инде минем өчен киресенчә андый пиар кирәк түгел. Гомумән минем өчен әйтүебезчә инде иң беренче чиракта сыйфат һәм артист кеше мине уйламча татар. Гомумән безнең милләтнең артисты ул беренче урында үрнәк күрсәтергә тиеш. Анда әлбәттә зур артистларга пишарак чәчеп, гомумән ниндидер булса пиар өчен тамашачыларны санын арттырыр өчен минемчә аның әллә ни авырлыгы юк һәм инде моның өчен әллә ни башта кирәкми һәм әллә ни талант та кирәкми. Менә киресенчә үзеңне күрсәтү, әйбәт яклап әйтик, ул зрительләрне, гомумән тамашачыларны, яшь буыннарны спортка, гомумән яхшылыкны аера белергә өйрәтү күпкә авыррак һәм җаваплырак та. Моны кызганычка каршы тамашачыларыбызны, гомумән безнең халыкны дәрәҗәсен төшермәсеннәр иде. Чөнки без андый милләт түгел. Рәхмәт, сорауларыгыз бармы тагын? Әйе, бәйле. Аннары Казан Фёрстке. Ришат, менә берәүгә дә сер түгел, популяр булган саен көнләшүчеләр саны да арта. Татар эстрадасында гомумән көндәшлек сизеләме? Һәм менә сәхнә артында үзегезгә нинди дә булса гайбәт сүзләр килеп ирешкәне бармы? Рәхмәт. Ирешмәгән чагы юк. Беренче вакыт кинәт килеп чыкты инде. Сез барыгызга да мәгълүм, барыгыз да беләсез. Һәм мин авылдан килгәндә татар сәнгате турында шундый теге күккә караган күк, иң яхшы, иң якты хисләр белән килеп кердем һәм инде шул ук вакытта шушы хисләрне бәреп төшерделәр. Һәм инде артистлар арасында андагы сәхнә артындагы гомумән төрле фикерләр бар, төрле фикерләр ишетергә туры килә. Теге әз генә берәр дирәк темага ышкын булса, аны инде күптәннән ут итеп чыгаралар. Шуңа күрә монда барыгызга да монсы да сер түгел. Әлбәттә көнчеләрем көннән-көн арта дип кенә әйтәсем килә. Чөнки бу табигый бер миңа калса. Рәхмәт, Казан Фёрст. Казан Фёрст, Лейсан Кадырова, Ришат, сорау сезгә. Сен белә әйтеп узганча, менә сценарийда шундый бер бар диде. Сезгә 30 яшь тула, сез өчен ир-ат хәзер яңа төпле адымнар ясыйсыз дип әйтте инде. Шундыйрак итеп бер интрига салды. Сез менә бу турыда берәр нәрсә әйтә аласызмы? Бәлки киләчәктә сез на самом деле ниндидер зур планнар кырып куйгансыздыр. Шул турыда сөйләсәгез иде. Бу просто интрига или монда на самом деле доля правды какая-то есть? Юкка гына әйтмибез инде әлбәттә. Гомумән кешенең планы булмаса, аның киләчәге юктыр, минем уйлавымча. Һәм инде безнең максатлар глаза боятся, руки делают дип әйтәләрме әле, менә шундыйрак, үзебез куркабыз, үзебез тотынабыз һәм инде алай берсә инде безнең планнар бик зордан. Инде минем өчен хәзерге бүгенге көндә менә кризистан чыктым. Чөнки
үземнең иҗатны өр-яңадан күтәреп җибәрдем. Һәм инде бу минем өчен икенче тапкыр дип әйтәсем килә инде үземнең аякка басуымны һәм шуңа күрә дә күп нәрсәне төптән уйлап, хәзер инде тәҗрибә дә бар, никадәр булса да концертка килгәндә инде син белән әлбәттә без барсында сөйләп уза алмыйбыз, сезне барыгызны да концертта көтәбез. Килегез, күрегез. Аннан инде сораулар булса тагын да сөйләшеп алырбыз. Тагын сорауларыгыз? Зөһрә. Ришат юбилей концертында яңа җырларын ишетәчәкбезме? Премьералар булачакмы? Беренче сорау. Икенчесе, менә без инде кичә генә Филус Кахировның пресс-конференциясендә катнашкан идек. Ул бит инде Канада һәм Америка шәһәрләре буйлап гастрольләр белән йөреп кайтты. Менә синең дә киләчәккә андый планнарың юкмы? Филустан күреп кызыкмадыңмы? Рәхмәт. Сез беләсезме, училищеда Филус 3нче курста укыды. Мин 1нче курста килеп кердем укырга. Һәм шул көннән бирле ул минем өчен һәрвакытта юл ярып барды һәм күп нәрсә күз ачты. Бүгенге көнгә кадәр шул ук хәлләр. Филус әлбәттә һәрвакытта беренче булды. Ул яклап. Һәм аның ялгышкан җирләргә мин басмаска тырыштым. Аның ягыннан да үрнәк булды. Һәм инде ул безнең белән бик яхшы мөнәсәбәттә. Филус белән әле соңгы арада Филусның Америкага киткәнен белгәч, Инстаграмыннан күз алмадым, чөнки бу минем төп хыялым. Америкага бару. Американы күреп кайтасым килә. Гомумән бик американецларны хөрмәт итмәсәм дә, гомумән шушы якларны күреп кайтасым килә. Һәм Филус минем өчен тагын кызыктырып җибәрде. Мин алла бирсә әле менә кичә туры эфирларны карадым. Һәм инде әле аң белән күрешкәч сорашасым килә, белешәсем килә. Һәм инде әлбәттә концертлар белән анда барсам мин бер зур хыялым тормышка ашыр дип уйлыйм. Яңа җырлар буенча әлбәттә безнең җырларыбыз әле генә туган җырларыбыз уже тамашачылар ишеттеләр һәм инде аларны концертта сорыйлар. Инде әлбәттә сорагач инде без аларны җырларга тиешбездер дип уйлыйм. Алла бирсә, инде яңа җырларын да ишетерләр. Перебью җыр гына түгел, анда без список әйтеп үттек бит инде кемнәр участвовать итә. Шул списоктан тыш еще анда безнең тагын сюрпризлар булачак. Сюрприз состав Чулпан, Олия, Филус кенә булмыйча андай, һәм еще тагын бер-ике сюрприз көтәчәк безнең тамашачыларны. Рөстәм? Татартуда Рөстәм Исхаков. Менә беренче сорау минем шушы пресс-конференциядәге хатын-кызларны күргәннән соң инде туган сорау. Синең менә күрәсең инде ун хатын-кызга бер ират, синең концертларда да шулай укмы соң? Җенес ягыннан игътибар иткәнең бармы? Кемнәр күбрәк килә, кемнәр әзрәк? Мондагы шикелле онга берме? Нәкъ шулай сорауыгызны өчен рәхмәт. Соңгы бер-ике концертта шуңа күз төште, бөтен рәтенә бер ират утыра. Буеннан буена бер ират утыра. Һәрбер бөтен залга нәкъ шулай теге рәтенә бер генә ират безнең концертта. Азда ялгышып килгәннәр яки хатынына ярып. Бәлки шулайдыр. Бу нәрсәгә бәйлегән? Синең егет булганың яки инде җырларың шулаймы? Моның күп факторлары бардыр инде ул. Монда күп нәрсәгә дә бәйле бу әлбәттә. Егет булуга түгел, барсына да әлбәттә ул репертуарда минем жанр, минем башкару һәм инде бөтен безнең концертта гомумән әйтәлмим мин гел хатын-кызларына дип әйтәлмим. Чыннан да менә бик хөрмәтле өлкән яшьтәге абыйларыбыз да киләләр концертка. Җыр сәнгатен аңлаган, сәнгатьтә разбираться иткән тамашачылар да бар әлбәттә. Но хатын-кызлар күбрәк, анысын инде алардан сорарга кирәк, ни өчен алар күбрәк микән дип. Һәм икенче сорау менә райдер бар бит инде һәрбер артистның. Синең райдер ниндирәк һәм
гадәти райдер инде һәм психологик райдер турында кызыксынасым килә. Чөнки син бик җитди егет бит инде. Журналистлар өчен бар синең райдер һәм тамашачылар өчен бар дип беләм райдерын. Нинди шартларда, ничек эндәшкәндә, ничек якын килгәндә синең белән тулы сөйләшү ясап була дигән шанслар арта. Һәрбер артистның шундый психолог райдеры бар. Менә бүген шундый мөмкинлек туды. Син журналистларга әйтә аласың, нинди райдер, нинди психолог райдер белән без синнән яхшырак һәм үтемлерәк җаваплар алабыз. Райдерлар безнең бар, әлбәттә. Шуны әйтәсем килә, безнең милләтнең мен әйтик, миңа концертка миңа шул кирәк, миңа бу кирәк дип мин бер кайчан да әйткәнем юк. Әлбәттә без җибәрәбез иң мөһим әйберләрне. Теге техник райдер әлбәттә беренче очракта инде, но әйтик без концертка килгәндә миңа бу булмаса мин концерт куймыйм дигән шартым бер кайчан да юк. Әлбәттә без төрле чакта компромисслар табабыз, чөнки мин әни мәдәният йортында клуб мөдире булып эшләде 20 елдан артык һәм инде мин әлбәттә яхшы аңлыйм, инде мөмкинчелекләр бар һәм инде андый шартлар мин тудырмыйм. Мөмкинчелек булганда күп кешеләр безнең шартларны үттеләр һәм инде без аларга рәхмәт кенә әйтәбез и ышанып китмибез. Журналистларга килгәндә, кайсы журналистка менә ачылып китәр идең? Нинди подход кирәк сиңа дип сорыйм дөресен. Орысча әйткәндә шулай, мин инде Ришатча әйтергә тырыштым. Алай дисәгез, миңа әллә нәрсә кирәкми, миңа бары тик кешенең кешелекле булуы һәм инде әзерләнеп килүе. Һәм инде кайбер кешеләр, кайбер журналистлар киләләр, үзләре нәрсә сорарга белмиләр, иң мөһиме минем белән күрешергә. Инде ул андый кешеләр бик күп һәм инде күп очракта без вакыт кына сатып утырабыз һәм инде үзе биргән сорауның мәгънәсен дә аңламаган кешеләр белән мин озак сөйләшә алмыйм. Шуңа күрә, чөнки безнең вакыт белән бик тыгыз, аңлыйсыздыр инде, шуңа күрә төрле хәлләр булырга мөмкин. Әйтеп үтим әле. Концертларда шундый әйберне күзәткәнем бар. Ришат яна күбрәк кыз журналистлар килә һәм алар аның иҗаты турында кызыксынмыйлар, шәхси тормышы турында күбрәк кызыксыналар. Бу укучылар өчен дә түгелдер дип уйлыйм мин. Бәлки үзләре өчен кызыксына торганнардыр. Кемнәр икән ул Ришат? Ул кызларны бездә белик әле. Мен аларның күбесенең исемнәрен дә белмим әлбәттә. Әйтик, без шәһәргә киләбез, Яршаллы шәһәренә мәсәлән киләбез, андагы журналистлар мин барсын да белеп торам, әлбәттә алар белән сөйләшергә туры килә. Һәм инде алар шундый кызык сорау бирәләр, мин ул сорауның берничек тә җавап бирә алмыйм. Хәтта ул сорауга үзе дә җавап биреп куя минем өчен азакта. Менә Барс Медиа компаниясендә бер вакыт миннән интервью алдылар һәм инде минем җаваплардан кискәләп башка артист сорау бирә, минем видеодан кисмәләр ясап, шундый җаваплар биреп куя. Шундый төзелгән, мин әйткәнчә килеп чыкмаган, төрле журналистлар, төрле һәрберсе белән дә теге рәхәтләнеп сөйләшеп булмый. Бар, әлбәттә, аларның арасында мин чыннан да ачылып сөйләшкән бар, чынбарлыкта чын дөресен дә әйтеп куям һәм инде төрле журналистына карап, кешесенә карап, шундыйрак безнең бәхәс килеп чыгарга мөмкин. Хәзер менә син безгә чын дөресен сөйлисеңме? Әлбәттә. Журналистлар турында сүз киткән икән, минем дә сорау бар. Син татар матбугат чараларын укыйсыңмы, радио тыңлыйсыңмы, телевидение карыйсыңмы, татар чаралары турында әйтәм инде. Телевизор әлбәттә мин карамыйм, чөнки без гастрольдә, интернетта нинди яңалык бар, ишетәсең киләме, ишетәсең килмим, бар ул барып җитә, чөнки безнең төркемебездә һәрберсендә телефон һәм ишеттеңме, күрдеңме дигән бөтен яңалыкларны әлбәттә мин күзәтеп барам, беләм, дисәм дә була. Рәхмәт, сорауларыгыз тагын, әйе, мөмкин. Карайдельская газета «Светлячок». Карайдельдән хәтле килдем кызлар турында. Күп сораулар бирделәр. Мин үземнең соравым белән килдем. Үз алдыгызда нинди югары максат куясыз? Ришат Мәрәтович. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Карайдельнең матурлыгына сокланып кайттык. Күрсәгез сез анда, чыннан да бу халыклар, анда яшәүче милләттәшләребез бик бәхетле кешеләр. Үземне алда, әлбәттә, мин
зур максатлар куям. Үзем куркам шуңардан, хәтта әйтеп үземчә инде. Шулай да әкрен генә үземнең максатларыма ирешеп барам. Һәм инде рәхмәтлемен Ходаема, әтияниемә һәм инде әлбәттә туган ягыма менә шушы хыялларым тормышка ашырга ярдәм иткән өчен. Әлбәттә, ул иҗат белән бәйле, ул сәнгать белән бәйле, халкыбызга хезмәт итәргә һәм инде әлбәттә үзебезнең гореф-гадәтләребезне югалтмаска иң беренче чиратта һәм инде үзебезнең арттан яшьләребезгә якты, яхшы, сыйфатлы из калдырырга дип уйлыйм. Можно сүз әйтеп битәсем килә. Ришат белән уже күптән бергә эшләгәч, ул сез беренче йөгерә бит инде ул көндә. Ул башлады беренче 1 километрдан 2 километрдан, хәзер 10 километрга хәтлек барып җитте ул. Көндә 10 километр йөгерә. Шуның өчен аның максатын әйтәсем килә, ул көнне все быстрее, выше, сильнее, алга, шундыйрак максат белән яши торган кеше ул. Марафон, алда еще марафонда йөгерәсебез бар. Шундый ук спортта кешенендей и һәм тормышта тоже шундый ук кеше ул. Идел журналы. Минем сорау клиплар турында. YouTube каналда клиплар бер-берсенә бәйләнеп киткән. Беренче, икенче, өченче, 4-нче серия дип. Тагын сериялар булачакмы һәм гомумән алганда бу нинди бер фильм булачакмы, нәрсә булачак? Шундый сорау. Безнең шундый максат туды, мәхәббәтем клибын төшерер алдыннан. Бу безнең узган елны һәм инде анда шушы идея башка килде. Һәрбер клипне бер-берсенә бәйләп бару һәм инде гадәттә гел теге һаман бер төрле генә булмау, нидер яңалык кертү максаты да бар иде һәм менә шушындый безнең сериаллар устуда киләчәктә инде ала берсә, әлбәттә без шушы идеябызны дәвам итәбез һәм нәрсә дип әйтим, киләчәге булыр дип уйлыйм, азакта нәрсә булып беткәнен хәтта үзебез дә белмибез әле. Сораугыз? Зилә Сәбитова, Ялкын журналы. Минем сорауым сезнең төркемегез турында булыр. Менә сезнең төркемегездә Рөстәм мәсәлән сезнең прическалар ясый икән, Сөмбүлә алып баручы гына түгел, тагын сценарийлар авторы да. Сез аларны махсус шулай 70 һөнәрне белгән итеп сайлап алдыгызмы, әллә үзләре шулай остардылармы? Һәм без белмәгән тагын нинди шундый һөнәрләре, сәләтләре бар, сезгә нәрсәдә тагын ярдәм итәләр? Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Чыннан да безнең төркемдә һәрбер кеше бер генә һөнәрне башкармый. Аларның барысында 2 генә түгел, хәтта кайберләрендә 3 һөнәр дә бар. Әйтик, менә Илгиз безнең шул минем уң кулым администратор егеттә концертларында оештыра, икенче урында ул биюче дә, кирәккән урында инде безнең автобус водителе дә, грузовик водителе дә булып алды шунда. Чөнки чыннан да без штатка күп кеше ала алмыйбыз, болай да без 20 кешедән артык хәзер. Шулай да менә безнең икенче биючебез бар, Марсель Самингулин дигән, ул шулай группаны автобусда йөртә. Һәм инде фотограф та шул вакытта, фотосессия вакытында ул концерт вакытында барышында бөтен булган концертның чараларын төшереп бара. Безнең барсы да Рөстәм менә безгә һәр вакыт менә концертта көн саен мин үземә прическа ясый алмыйм һәм әлбәттә кемнедер булса да өйрәтергә кирәк булды һәм Рөстәм әлбәттә шул вакытта безнең шулай ук миңа уң кулым диясем килә, чөнки иң баштан ук ул минем белән һәм инде бүгенге көнгә ул бик шомарып китте һәм инде һаман үсештә барсына зур рәхмәтлемен һәм инде ул аларның гына теләге түгел, бу минем максат та, чөнки алар килгәндә башта чыннан да бер генә һөнәр белән килсәләр инде мин аларга алданып әйтеп куйдым, чөнки без камилләшергә тиешбез, һәрберебездән нәрсә булса өйрәнергә тиешбез һәм инде бүгенге көндә алар киресенчә миңа рәхмәтле генә. Рәхмәт. Тагын бармы сораулар? Татар информ, аны Рөстәм синьорим. Ришат, бер сорауым бар иде янәдән. Юбилей концертларыгызга элекеге продюсерыгыз, Вагап фонды җитәкчесе Рифат Фаттаховны чакырачаксызмы? Рәхмәт.
Бу сорамая калса оештыручыларга кагыладыр. Шулай да Вагап фестивалендә сүз киткәч, әлбәттә әйтеп узасым килә. Шуның да мин бик рәхмәтлемен аларга, чөнки нәкъ шушы фестивальдә минем иҗатым башланып китте. Һәм инде чакырмасак, әлбәттә бу дөрес булмас. Пригласительный, приглашенный гостьларга килгәндә, әле без кичә генә кайттык гастрольдән һәм бүген иртән инде һәм пригласительный бөтен бланклар әзер. Рифат Фаттахов анда тоже списокта бар. Шуның өчен без аны көтеп калабыз. Пригласительный бирәбез, ул киләме, килмиме, аны уже анардан тора. Рәхмәт. Рәхмәт, Рөстәм. Артистларның күп төрле эш башкаруыннан шундый хәл килеп туган. Бер җырчы, шулай бик популяр җырчының гитаристы афишада тарата, тагын ниндер вакыт ягышлы инде һәм президент Рөстәм Миңнеханов булып пародия ясый башлаган иде. Без аңа әйттек, ул җырчыга инде шәхсән мин дә әйттем, бик популяр җырчы. Моны әйтәм, күрсәләр ошатмаячаклар. Беренчедән, ул гитарист инде төрле җыештыручы да и президент ролендә бөтенесен күрәләр бит инде. Менә шундый төрле яктан каршылык, төрле яктан шундый аңлашылмаушылык килеп чыгарга мөмкин ул җырчы мөнәсәбәтендә. Мин сезнең концертта алай әле андый персоналларның президент булып пародия ясаганнан күрмәдем. Алай да менә шундый каршылыклы фикерләр туа. Бу гитаристмы, әллә бу технический персоналмы дигән. Яки инде пародистмы? Менә шундый без бөтенесен бөтен ягын күргәч, аңа карата ярый Аллага шөкер син инде үз йөзеңне тотасың. Ләкин менә хрейндагы артистларда йөзләрен тотсалар яхшырак дигән фикер бу минем. Сразу авыр аңладым, но шулай да аңладым. Кирәклечә. Бөтен рольгә керү кирәк микән дип, ул бөтен җирдә кулланыла. Һәрбер нәрсәнең шиге бар. Мунча ташлар шулай куллана инде аны. Һәрбер нәрсәнең шиге бар. Әлбәттә, Ләкин күрсәтмәскә кирәктер аны. нәрсәне күрсәтмәскә кирәк. Шеш ясауынан да, ведущий инде как бы нәрсә. Ул дәрәҗәсен төшермиме дип әйтәсез. Дәрәҗә мәсьәләсендә. Мин журналистика, мин синең шешне ясасам бит инде, мин нәрсә булам? Ярыймы, мин бер нәрсә генә өстим. Мәсәлән, мин алып баручы булып эшләгәндә 5 ел Ришат Төхвәтуллин төркемендә. Миңа шулай ук төркем өчен ашарга пешерергә туры килде. Мин алып баручы да, ашарга пешерүче дә, ләкин кеше белсә дә минем ашарга пешергәнем, мин хатын-кыз буларак бу минем дәрәҗәмне ничек төшерәсең? Шулай ук ирләрнең анда аппарат ташуларында ма ничек алар? Публичный күрсәтмә турында. Публичный күрсәтү без мин моны пиар иткәнем булмады, гомумән. Шеш ясау турында искә алсак, икенчедән ул шулай ук бер сәнгать диясем килә. Шеш ясау бик җиңелдән түгел һәм үрнәк булса иде күп кешеләр өчен, чөнки ясап карагыз. Шешне ясап карагыз, чөнки аны өйрәнү ул нык авыр. Һәм инде әлбәттә сезнең соравының да мәгънәсе бар, шиген белергә кирәк, чыкмаска кирәк. Мин һәр вакыт андай берне тыям, чөнки әйтик, җырчы кеше җырчы булырга тиеш, биюче булырга тиеш. Һәм инде мөмкинчелекләргә карап, без әлбәттә Россия эстрадасы артистлары күбек булдыра алмыйбыз бу мөмкингә, чөнки безнең әйтик, билет бәяләре аларның күбек түгел. Без андый чыгымнар, бездән андый отдельный стилист тотып, массажист тотып, отдельный администраторлар тотырга мөмкинчелегебез юк, дөрес аңлагыз. Чөнки былай да менә безнең эшләгән барлык казанышыбыз ул бары тик киргә кирип бара. Тамашачылар өчен кирип бара. Тамашачылар өчен эшлибез. Һәм инде монда безнең алып баручы, мәсәлән, пример итеп алганда, мәсәлән, шул ук вакытта шеш тә ясый икән, безнең концертның дәрәҗәсе арта гына. Монда мин кимсетү күрмим. Мәсәлән, безнең шул ук урында биюче урамга чыгып анда теге бер түбән булган килешмәгән әйбер эшли башласа инде, минем уйлавымча, пародия ясый анда теге сез әйтергә теләгән фикернең
берәндәй шундый кирәкмәгән әйбер булса, әлбәттә мин моны тыер идем. Ахырда менә үткән концертта күргән идем хинт биюләрен, башкорт биюләрен, татар биюен күрмәдем, чыгып кереп йөрдем, бәлки булгандыр. Булмады кебек әйттеләр. Бу концертта булачак ниндидер милли төсмерләр димме соң инде? Бу концертта безнең татар биюе дә була, башкорт биюе дә була. Чөнки без ике республиканы представлять итәбез дип әйтәсем килә. Гаскаров биюе коллективы, шул татар биюе, башкорт биюе, үзбәк биюе булачак. Һәм тагын еще төрле танцы народов мирадан алыначак. Безнең гомумән менә юбилей концертларына килгәндә махсус сезне чакырабыз. Килегез, күрегез, чөнки минем өчен бию дисәләр, иң беренче орында эталон булып торган ул Фәйзи Гаскаров бию ансамбле. Бу минем Башкортстан туган ягымда шушы сәнгатьтә күреп үскән кеше буларак әйтәм инде, сездә тамашачылар күрегез, килегез, күрегез һәм инде әлбәттә сезгә ошар дип ышанып каласы килә. Тагын сорауларыгыз бармы? Эльмира. Эльмира Сиражи, Мәдәни җомга гәҗите. Ришат, сез бүгенге көндә иң күп эшләүче татар җырчыларының берсе. Аена ничәләп концерт бирәсездер, белмим ансы, ләкин сезнең менә төп эш коралы, инструмент ул тавыш бит инде, әйме? Сез шул инструментыгызны саклау, камилләштерү буенча берәр эш эшлисезме? Нинди дә булса күнегүләрме, педагогта шөгыльләнүме? Икенче соравым, әгәр алай-болай сәхнәдән китергә туры килсә, сез тормышта үзегезне кайсы өлкәдә күрер идегез? Рәхмәт. Зур рәхмәт. Мин юкка гына 10 ел укымадым. Чөнки безне җырлар гына түгел, тавышны саклап калырга да өйрәтәләр. Иң беренче чиракта ул тавышны интектермәскә, гомумән дөрес җырларга өйрәтәләр. Һәм икенче чиракта менә күрүгезчә инде бу график белән, режим белән төрле шәһәрләргә күчеп, да әйтик, климат алмаштыру, гомумән җырчы, гомумән нинди генә кеше булмасын, ул организмга шулай ук бик авыр туры килә. Һәм шул чиракта мин үземнең җигерү белән тулыландырам һәм инде миңа режим тотуы соңгы арада җиңелрәк һәм файдалырак та менә җигергәч, шул миңа көч бирә һәм инде энергия да алам шул вакытта. Инде икенче сорау, сәнгатьтән инде киткән чиракта мин нәрсә эшләр идем икән, чөнки мин чынында минем икенче һөнәрләрем дә бар, безнең башка бизнесыбыз да бар, Аллаһка шөкер, әкренләп икенче эшебезне дә күтәреп киләбез. Гомумән минем хоббиларым да бик күп. Аның берсен инде мисал итеп әйтәсем килә, ул минем тавыш яздыру, гомумән аранжировкалар белән бик шөгыльләнәм. Яңа җыр һәм инде продюсер үзәгедә килеп чыгу мөмкинчелеге бар. Инде киләчәккә без үзебезгә мендәрне әзерлибез. Рәхмәт. Микрофонга ярыймы? Ки яза башла күптәннән. Мин ки язмыйм. Киен күрдем, кемдер кие. Крашурин да бит. Ул инде ялгышлык кына, гомумән мин Киен үзем. язылган мин. Мин дә күрдем аны, яны бездән сорамыйча гына язганнар инде, әлбәттә, но мин үземне композитор дип санамыйм. Шуңа күрә композитор шулай ук гасырга бер генә туадыр ул. Инде вообще мин килер язмыйм. Тагын сораулар? Мәгариф журналы. Мәгариф журналы. Мәгариф журналы булгач инде әлбәттә яшьләр һәм балаларга кагылышлы сорау. Сезнең концертларда яшьләр күп киләме? Аларны күбрәк тарту өчен ниндирәк алымнар кулланасыз? Һәм гомумән яшьләр турында фикерегезне әйтеп китсәгез иде. Яшьләр менә безнең концертта иң кечесеннән иң олысына кадәр тамашачылар
чыннан да бар. Һәм яшьләрне концертка чакырыр өчен мин әле нинди теге отдельный приемнар кулланмыйм. Шулай да җыр үзе үз тамашачыларын таба. Һәм инде менә безнең соңгы арада дискотека, татар дискотекасы булып узды, монда Казан шәһәрендә. Һәм инде анда да минем тамашачыларым бар. Һәм инде алар өчен мин аерым җырлар җырламадым. Мен аерым киемнәр дә киеп чыкмадым. Шул ук бер Ришат һәм инде Аллаһка шөкер, рәхмәтлемен генә алар булуына. Әлеге яшьләр турында әлбәттә яшьләр хәзер аерыла без үскәндәге яшьләр белән чагыштырган, чөнки интернет заманы барсын да аңлыйбыз, ансы да кирәк әлбәттә. Әлбәттә теге икеле ягы да бар, чөнки әйтик үзебезнең телебезне хәзер соңга сукмаган булабыз, инде русча сөйләшкән булабыз, хәтта русча җырлый да башладык. Менә шуның өчен генә ниндидер борчылуым бар, куркуым бар, әмма дә ләкин югалмас дип ышанам инде барыбер. Рәхмәт, әйе. Тагын бер сорау, менә әле генә әйтеп уздыгыз, русча җырлый башладылар дип. Сез Гүзәл Уразованың русча җыр җырлаганына нинди фикердә, ничек карыйсыз? Рәхмәт. Миңа калса, Гүзәлгә бу сүзләр кагылмый, чөнки ул чыннан да безнең сәнгатькә югары дәрәҗәдә чыннан бик моңлы җырчы, һәм инде җиренә җиткереп җырланган җырчыларның берсе. Һәм инде русча җырын да бик матур җырлаган, мин ул концертта булдым. Һәм аның гомумән багажына күз салсак, чыннан да Гүзәлнең халык җырлары да кертелгән. Безнең татар сәнгатендә аның өлеше бик күп, бик зур. Фәния булам, Татарстан радиосыннан. Шундый соравым бар, менә пародиялар турында да сүзләр китте бит инде. Сезнең концертларда юморга урын бармы? Һәм гомумән татарда юмор сәнгатенә ничек карыйсыз? Бармы ул, әйбәтме ул? Әлбәттә, юмор кирәк, мин уйлыймча. Мин үзем дә бик нык юмор яратам. Шулай да сыйфатлы юмор булса гына, минем өчен бүгенге көндә теге һаман да менә без үскәндәге юморлар бүгенге көнгә кадәр куллана, һәм инде монда бик кызык түгел әлбәттә. Уйланган, чыннан да теге анекдотны теге рольләргә бүлеп, андый берләр инде әлбәттә уже күптән кызык түгел, һәм инде яңа юнәлешләр булса, әлбәттә миңа түгел, барсы да шат булыр иде. Анар тагын бер сорау. Сез түләүле сабан туйлары оештырасыз. Быел ялгышмасам узды сезнең үзегездә. Моны ничек кабул итәләр авылларда һәм сез анда ярдәм итү белән дә шөгыльләнәсез, шулар турында сөйләсәгез. Бу түләүле сабан туй түгел, бу гади генә телдә әйткәндә ниндидер булса ярдәм кул сузу, хәйрия концерты. Безнең авылларда инде менә шушы концерт ярдәмендә юллар төзелде, ремонтланды, мәчет ачылды авылда, һәм инде авылдагы садикка тәрзәләре алмашынды, электропровод белән ярдәм итәбез. Менә елда менә бу концертка күп тамашачылар килә, Казаннан автобуслар белән хәтта килеп җиттеләр. 5000-дән артык тамашачы булды узган елны, һәм инде анда җыелган барлык акчаны без ДЦП белән Ширле бер балага ярдәм кул сузабыз. Әйтик, узган елны бер балага 100 мең акча күчердек, быелны концерттан соң шулай бер балага 100 мең акча белән ярдәм иттек, һәм инде авыл әйтүземчә садикка тәрзәләр куелды. Бу зур чыгымнар, һәм инде моның өчен хөкүмәт тарафыннан да бернинди ярдәм дә юк. Һәм инде менә шушы концерт ярдәмендә мине берсе дә сорамый, берсе дә кушмый, үз теләгем буенча шушы концертны оештырабыз. Быел инде Алла бирсә, менә Фирдус Тимаев белән без сөйләштек. Мин аңа барам. Аның авылдагы бәйрәменә ул безгә килә, Алла бирсә. Менә шушындый проектларыбыз бар. Һәм елдан ел үсеп килә.
Рәхмәт, тагын сорауларыгыз бармы? Әгәр дә сорауларыгыз юк икән, соңгы сорауны бирим, ул журналистларга кагылышлы сорау. Концертыгызга аккредитация ничек үтеп була? Бу сорау сезгәдер инде, Илгиз. Журналистлар ничек уза ала? Аккредитацияны телефон кемгә мөрәҗәгать итсеннәр? Минем номер бүтін афишада, бүтін телефон для справок та бар. Мерге язырсыз, әйтерсіз өзіңіздің исемнәрігізні, фамилияларыңызны, мин список эшлеймчек һәм служебный вход аша сезгә пропуск эшлибез. Һәм кайсы көнне башлана аккредитация? Аккредитацияны так, 3 көн концертка каларак, уже мерге бу бүтін информацияны ибәрә башласагыз була. Рәхмәт. Сорауларыгыз калдымы, коллегалар? Әгәр дә калмаган булса, матбугат конференциясын төгәллибез. Бик зур рәхмәт кунакларыбыз. Зур уңышлар телибез сезгә концертларыгызда. Барыгызга да хәерле эш көннәре.